Сәлем, татарлар! Минем исемем Айсылу, мин Казан жанатары. Шуңа күрә безнең шәһәребез турында Латин Америкасы дөньясын сөйлим. Һәм алар безнең халкыбыздан бик кызыгалар. Хәтта татар телен өйрәнергә дә теләкләре бар. Сәлем, татарлар! Безнең белән татарша сөйләшеп алыгыз әле. Рустам Нургалиевич, сәлем! Футболны карарга, Казанга килебез. Алла бирса! И матур тел, эткенем, кенем теле. Без бультеравес. Аурыкларга карамастан, телебез исән. Дуслар, әйдегез күбрәк татарша сөйләшик.